Haydi kızlarım gittik. Olga tamam. Ayдар абай, шул кадәр матур гаилә, субханаллahына, бу вакытта чыгып бер шисем килмәгән иде, ләкин йөрәк түзми, Айдар абай. Шигырь яратасыз. Ярты сүздән бер-беребезне аңлыйбыз. Айдар Фәйзрахманов дигән сүз нәрсәне аңлата икән? Тәртип радиосы исеменнән менә шундый нәрсә яздык әле. Адымына күз иярмәс шәхес, йотлыгыплар тыңлар моңлы киләр, дөнья гизгән гади авыл улы, аттан узып милләт йөген сирәр. Рухи азыганда амбар тулы, фикер тирәнлеге төпсез кыйы, әбигә дә, бәбигә дә сеңә, йөрәк аша үткән һәрбер уе, зирәк, тырыш, үҗәт татар улы, Раббыбызның тиңсез бүләгедер, адашмасын, югалмасын өчен хөр милләтнең ныклы терәгедер, минбәренең дәрәҗәсен белер, адымын да юкка әрәм итмәс, нык тамырын тойган тамашачы, онытылып, күңеленнән үсеп, вәт булдыра дими кайтып китмәс. Рәхмәтсез. Тәртип радиосының генераль директоры Ризала Исмәгыйлова уланы менә шулай кызыгына укыды. Уланы ничек хикмәт итеп язган? Айдар Фәйзрахманов дигәндә А хәрефеннән башлап, аннарсы 2 кратки Д хәрефе А, Р һәрберсенә менә шигъри юллар юллаган. Рәхмәт Ризала.